Ул сез ме җырлыйсыз, бу җыр? Мактанырга оялмыйча гына җавап бир. Хөрмәтле тамашачы, хөрмәтле дуслар, кеше тамашачы күңелен алып булмый акча белән. Это невозможно. Бер кайчанда. Бер анда ничектер әтинең дусты әйтә, бер фотографировать типа юбилейны. Это ну ярар, давай. Авылның иң шәп фотографы. Самый первый Opel Astra иде, 2 ишекле. Вот ол иң кызык иде ул машинада. Ярар, әйдә, синең иң яратмаган сорау. Алдамыйча әйтәм, санаганым юк Әйдә, даже. саныйбыз. Бу ниндидер ошибка. Но честно әйткәндә, мен в шоке немножко хәзер. Нишләп Бер сиңа көнне- бирмиләр премия? Нишләп бирмиләр? Ну не достоин, значит, мин. Ну, мин берне генә әйтәм, әйе, менә булачак хатыныма. Хатын булмаса, ну хотя бы әйтәйин дип әлен. Нинди киңәш бирер идең? Шәйкә бирүме, эшлә күбрәк дип. Şişke attı güllerin ezilir eli üzegin Min isine düşkende Интервьюны башчысы килә, шундый сораудан, әле ул сорауны сиңа беркемдә бер тапкырда биргән юк. Да ты Мин что? беренче булачакмын. Даже белмим нәрсә Син ожидать. кайчан өйләнәсең? Мен шулай дип, мин шулай дип уйладым, мен әйтәм, инде булса приколы бардыр инде. Юк, ярар, бу турыда без соңрак сөйләшербез. Жавап бергән юкмы? Мин Юк, биргә пока жавап җыенган бирмә. идем инде. Просто мин беләм Ну, кайчан әйдә, өйләнгәнмен. әйдә, кайчан өйләнәсең? Әйтмим. Белмим точно. Ярар, соңрак без бу турыда Ярар, соңрак. сөйләшербез, әйме, шуңа күрә. Интервью әйбәт башланды. Иҗат турында әлбәттә сөйләшүдән башлап җибәрәсе килә минем. Мгм. Дөресен генә әйткәндә, минем өчен, шәхсән минем өчен, мин синең турында ничек белдем. Яме син ничектер минем өчен эстрадага һәм шулай тиз, кинәт һәм бөтен яшүсмерләрне, яшьләрне үзеңә шулай гашыйк итеп килеп кергән сыман тоелды Мгм. миңа. Әйме, күпләргә миңа калса шулай тоелгандыр. Чынлыкта белүемчә синең иҗат юлың шактый катлаулы һәм авыр булган. Ну, ничек әйтергә, ул бит теге бер көн белән генә нитми, барысы да. Әйе, Төзелми. әйе, менә мин карадым синең вакыт синең турында фильмнар, интервьюлар, әйме бөтен кайларда гына булмагансың, син ниләр генә Мгм. эшләмәгәнсең, рус эстрадасына да эләгергә тырышып карагансың, Әйе. X-факторларда катнашкансың, син анда финалист булгансың бугай әлеме? Шулай ничектер. Исе хәтерләмим инде ул мин кайсы еллар инде. Яна Рудковскаяның проектында катнашкансың, әйме Әйе, шулай. теке театрларда, мюзиклларда Марат уйнаган фильм «Счастье, здоровье», әйме кичә карадым синең ул фильмны. Карадың? Карадым, Ну, әйе. ничек? Нормаль. Әйбәт. Бер тапкыр карарга була инде. Һәм сорау сиңа, Әй. нигә татар эстрадасы? Ну, ничек әйтергә, мин беләсезме ничек, теге бәләкәй вакыттан ук безнең өйдә һаман теге җыр, баян тавышы, безнең гаиләбез шундый инде. Иҗат белән шөгыльләнә. Әти гомере буе баянчы, ул мәдәният йортында гомере буе хезмәт итте. 30 елга тиклем мәдәният йортында хезмәт булып, ничек инде? Хезмәт куйды. Хезмәт куйды. Абый минем инде беләсеңдер, шулай ук баянчы, алып баручы. Шуңа күрә бәләкәй вакыттан, апам да шулай ук, шуңа күрә кечерәк вакыттан ук, бәләкәй вакыттан ук инде мин үскәндә, үстем шундый гаиләдә, һаман җыр, моң. Бу татарча инде, татар Әйе, да, татар телендә инде. Мин инде беренче теге сәхнәгә адымнарым 3 яшендәмедер булгандыр инде. Шуңа күрә башкача була алмаганда инде. Бәләкәй вакыттан ук җырлый башлагач, иҗат белән шөгыльләнә башлагач, булып алды минем бер вакыт шундый. Кайчан мин ташлагым килә дә полностью җырлауны. 14-15 шулай шул вакытларда. Чөнки ул вакытта теге тавыш, теге ничек әйтергә, теге формировать итә, ватыла, бик әллә үземә ошамый иде инде җырлавым вообще, просто шундый теге. Ну, килеп чыкмый иде инде. Әллә ничек тырышсам да килеп чыкмый иде. Ул инде переломный вакыт булгандыр шунда. Аннары конкурсларга җибәрәләр иде мине һаман теге. Шуларны яратмый идем инде. Миңа кызык иде теге. Урам буенда шалтай-балтар йөрүгә шул кызык иде. Ул конкурс барышында да мин нәрсә булса инде кызык үзем өчен таба идем. Миңа конкурс особо кызык түгел. Син конкурсларда йөргә яратмый идең. Чөнки килеп җитте шундый вакыт, кайчан ул конкурслар күп булды. И уже минем интересларым үзгәргәндер инде теге юношество вакытында. Ну, кызык түгел иде миңа ул.
Таннары мен теге 4 мәктәп алмаштырдым. 4-нчесе как раз Мәскәүдә иде. Мәскәүдә укып, Мәскәү мәктәбендә укып ташладым. Мен аннары ничегендә институтка поступил. Вот. Театральныйны мен укып ташладым. Аннары Укып получается. ташладым, сен укып бетермәдең? Yok taşlandı diyor. Укып бетердең. Укып бетердим. Ташландым. Укып бетердим. Мишерлерге скидка немножко. Ага. Вот. И этот, как его. Укып бетергәч, мен театрда хезмәт итә башладым, сериалларда төшерелә башладым. Аннары мюзиклда, вот. И кайсы ел булгандыр икән, ул 15нче елмы икән? 15-ме, 14-15 елда Рәсваговның конкурсы Татар моңы. Татар моңы. 2014. Yok, Вагаповтагы түгел, Татар моңы. 2014. Мен яхшырак беләм. 2014 елда мен теге әни инде әйтә. Ул минем өчен инде теге катнаш инде. Әйдәм әйтәм, әни, мин не хочу инде, что-то вот шулайрак инде. Катнаш инде ул минем өчен булсын инде, менә, пожалуйста инде. Әйдәм әйтәм, ярар, катнашам. Шул конкурс арты мен ничектер үземдә аңламый калдым. Беренче урынны алдым мен. Теге ничек әйтәләр? Региональный, да. Беренче урынны алдым по регионам. Аннары шул вакыттан бирле 2014-2015-тә беренче җырымны яздырдым мен. 15нче ел татарча. Аннары ничектер беренче җырны яздыргач, кызыксындым. Аннары дуслар да әйтә, типа, әйдә яңа җыр яздыр дип, ничектер. Татарча килешә диләр. Татарча, да. Юк, мен былай бәләкәй вакыттан татарча җырлыйдым, но үземнең җырым анда беренче җырым үземнеке 15-16 елда гына килеп чыкты. Шуннан ничектер башлап 16 елда үземә шундый цель куеп, бер альбом чыгарырга дип, теге ничек булларны сыгындырып башладым. И беренче альбомым 2017-дә дөнья күрде инде. Кемнәр син шулай яратыр дип әйтәләр. Син бу вакытта Мәскәүдә яшисең. Шул вакытта мин Мәскәүдә яшидем да. Параллельно минем театрда хезмәт иттем. Ниндидер съемкалар бар иде, рекламалар, анда теге сериаллар, ну тегенди бик зур ниләр түгел. Әйтик зур рольләр түгел, но әйтик үзенчәлекле интересный иде проектлар. Аннары мюзиклда минем 2012-дән 14-кә тикерем мин хезмәт иттем. Ул инде зур проект иде, компания Stage Entertainment исемле. Шундый компания бар, ул по всему миру самый, әйтик да, иң зур компания мюзикллар буенча. Шунда мин 12-дән 14-кә тиклем хезмәт иттем. Мюзиклда. Аннары шундый вакыт булды, как раз менә шул 15-16 мин теге ничектер шулай килеп чыкты. Мюзиклда бетте, съемкалар да бетте, ничектер шундый застой кебек булды да, и шул конкурс килеп чыкты 14-тә, аннары 15-тә шул җырлар яздырырга тындым 15-16-да, 17 альбом чыкты, и шул альбом чыккач инде теге шул альбомнан 2 җыры шәп булды инде аның. Ул хәзер әйтәм, кемнәр сине шулай яратыр, как раз таки и көтмә мине. Güzel yani көтмә мине. Шуннан инде теге ничектер үзем дә кызыксындым, халыктан обратный теге ничек яшьләр әйтә фидбэк булгач. Шуңа күрә мин әйтәм, тырышып карарга кирәк, дальше. Татарча иҗат итә башларга. Менә шулай да әйтә, искә төшерәбез, менә булдымы шундый момент, менә син аңладың, все, менә миннән популяр татар артисты точно чыга. Менә кайчан булды ул менә шундый әйбер. Кайчан килде сиңа? Ну әйтәм бит инде кайчан менә, ну иң беренчедән инде минем уйлавымча син аны аңлый башлыйсың, син кирәк дип кеше өчен, әйтик тамашачы өчен, кайчан әйтик да бит синең концертларыңа килә башлый. Тамашачы синең җырларыңны сырый башлый, әйтик да бит тамашачы, тыңлаучы. Мин дөресен әйткәндә 2000-дә хәзер әйтәм 18, даже 19-га тиклем
пандемияға тиклем мен 2 айда бір сағышта едім. Мен білмедім әлі. Чөнки урысчада язып карый идем, русчада, аннары татарчада. Юк, минем хаманда татарча в приоритете иде. Но 2020 елдан мен үз-үзіме аңладым уже. Кайчан минем уже бүтән жырлар чыга башлады. Ал гүлләрем, кайчан менә шундый инде әйтик дә парым син, ну инде хитовый жырлар чыга башлагач мен үзем өчен аңладым инде, что чөнки мин эшләнгән эш ул бушка чыкмый. И әйтик обратный связь бар тамашачыдан. Вот, и заллар тула башлагач минем өчен инде мин аңладым, что мин кирәк һәм миңа кирәк шул юлны дәвам итәргә. Иң котлаулысы нәрсә булды? Менә татар эстрадасына кергәндә, менә синең өчен котлаулы период, котлаулы. Ну, минем уйлавымча инде ул иң беренчедән сине белми кемдә, сине кемдә белми. Әйтик, булай да шундый вакытлар кайчан ул сезме җырлыйсыз бу җырны? Ул сез что ли? Юк инде как бы шундый моментлар. Ну, авыр дип әйтә алмыйм инде. Ну, һәр теге эшнең бит ул әйтик дә это же юл, аның хаманда теге ничек әйтергә, юлның бит төрле моменты бар. Әйтик дә бит каядыр уе да бар, каядыр туры да юлы бар. Шуңа күрә шул инде менә башланганда инде ул самый авыры ул башлап җибәргә. Кайчан аңладың? Нәрсә? Син кайчан аңладың, что мин популяр? Кара, может, сен иртүк уянгансыңдыр һәм уйлансыңдыр. О, менә бу популярлык. Юк инде, мин үземне уйламыйм. Әйдә менә ничегенә? Юк, андый вакыт булмады. Юк инде, юк, чынлап менә була бит инде ул. Юк, беренче менә теге әйтик дә бит менә кайчан бер шундый скачок, беренче скачок булды. Ул 2018 елда Лейла дигән җыр арты. Ул менә шундый булды. Кайчан клипы чыкты, һаман ул аннары ул клип как бы да там не совсем татарский. Ну бүген нәрсә булды дип әйтерсең? Далеко не татарский әйтик дә бит. Шуннан аннары Салва Зәкиш шул клипта катнашты. Менә шул клип чыккан арты минем турында сөйли башладылар. Әйтик анда Казанда, урамда таный башладылар да, там бывало да, там не всегда. Бу 18-нче ел менә. 18-нче елда. Шунда инде менә кайчан җыр әйтик кеше бул җырны бик тыңлый башлагач, вот, клипны карагач, шул вакыттан мин, ну, ничектер почувствовал, что ниндидер яңа уровеньга менә башладым, шулайрак 2018-дә. Әйтик, менә зур скачок булды. Ул 21-дә кайчан минем чыкты җырлар. Ал гөлләрем, парым син, сагынырсың дигән альбом чыккач, инде соңгы бий, прям вот зур скачок булды. Син инде безнең оста биюче. Кебәйтте сиңа уже. Ничего себе. Орайбы. Да. Гомумән шундый әйбер бар, Марат име. Синең ал гөлләрем җырына фирменный хәрәкәтләр, бию, әйме? Һәм инде минем күптән ул биюгә өйрәнәсем килә. Бәлки син миңа өйрәтерсең дә, менә как раз биюдә күрсәтерсең. Не дисең анда, нинди движение. Ул җырда мин вообще үземдә аңламыйм нинди движение эшләгәнне. Тута, әйдә сен музыка куям, менә шул җырны куябыз, миңа калса син үзеңне сен бий башларсың. Әйдә, давай. Нинди, син аңладым инде нинди движениелар турында, хәйрәт. Шәп карарбыз. Әйдә, просто син карыйсың дип. Әйе, ну ниндисең анда обычно хәзер. Тута. Әйтәм. Блин, ниндисең хәзер? Ну примерно так, давай, чекер. Әйе. Опять же, Да. ну это обычно движение. Карасың нинди анда нинди бар. Һәм менә бу җирендә потом киткәндә. Вот эти, наверное. Так. Вот эти. А что ты останавливаешь? Все, я сбился. Әйдә, заново башлыйбыз просто. Бергә же надо это сделать. Давай, бергә тогда. Моны кем хәмдә куймышлар? Туктаха. Әйдә. Ну, да. Нәрсә, что Право-влево получается.
Но руки обязательно. Я же это просто... Она үйренмедім қаяда, просто... Это просто... Не сложно учить, да? Нет, не сложно. Слева. Два. И потом, типа... Я шулайдан өтемін ау. Блин, вообще, для физкультуры болды енді. Эй, мам, мен съемкада. Срочно ма? Да, мам. Ярый, мам. Давай. Ярый. Угу. Давай. Хорошо. Давай. Ғафу етіңіз. Қара міне, бізға сені біле әлі бұнда бір-екі гіне харекет жасадық, мен енді ордым. Әлі мен жүнді башлы жасамадым да, Қазір келіп шыға шираттағы сұрау. Міне сен, тұрмышта, хам сторизларда деп айтты, сен әр уақыт шындай орған қияфетте сыман, Йоқы туймаған сыман, Сен анда ки сторизлар кіртесің, сен киімлер анда сен өлшейлер, сен анда етілойсың. Yok, енді ол бірден көрі олдайынды, yok. Әміне сәхнеде, сен ғомен башқа кіші. Міне, нешік бола, сен бекенде өзің жырлайсың? Сен нешік бола, шул қайтлы көп движениялар, харекетлер елсап, қам шул уақытта жырлап. Өзімде өлмеймін. Yok, енді бәлкі сторисларны жүремендер, не етігі, нешігінде, мен күндіз мен вообще работоспособный түгіл. Менің тұтына киш. Сен киш біле? Кишен, түнін вообще самый работоспособный вақыт. Күндіз мен вообще... Ертен енді вообще мен ничего не планирую. Ертен вообще лучше ничего не планирую. Күндіз шылай түгіні. Вот ижат, идеялар, нелер, талар барысы да кишен, түнін келе. Сенің, міне, күнің нешеде башлана? Міне, сенің үшін күн башлана? Міне бүгін башланды 11-де. Бұл ертей ме сен үшін әлі? Ну, нормально, yok. 10-11 нормально в целом. Сен нешеде ұйқыларға ятасың? Кишен яттым 4-ші яртыда. 4-ші яртыда? Ертен 4-ші яртыда. Қам әр күнді шулай ма бұл? Ну, по-разному, қайшан нешек, қайшандар вообще ерте жидеде бола. Қайшандар час бола, 2 бола. Ну, не раньше 12 енді точно. Не раньше, однозначно. 12-де енді ятканымны не помню да енді қашан что бала яттым. Міне қорай, мен сен берем сұрау, мен надеюсь, сен честно жауап бересің. Мен вообще честно, мен қаман честно айтам. Міне біз енді әйтірге көніккен, ешлер тотар эстрадсын тыңламай. Көп шундай фикір яшейінде тотар дүниясында. Яшүсмірлер, ешлерге алараны тыңламай, алараны не принимают, хаманда Татарша да сөйлешмелер, некоторылары. Татарша сөйлешулер шулай кимей қызғанышқа қошы дейді. Әмме алар теги татар эстрадасына қораш ниндейдір башқа түрлерек. Яшүсмірлерде, ешлерде де біз көніккен. Әміне сені тыңлайлар. Мен сенің сторизларını қорасам да, сен өзіңе отмечать етіп кеткен сторизларда да, анда еш үсмірлер, анда еш егітлер, каверлар елдыралар, сенің концертларда зажигать етелер, бүтінсе. Хамеле шунды сұрау, еш башқарушы бұларақ татар эстрадасында, еш үсмірлер, ешлер yorata тұрған. Сенға нәрсе ұшамай. Хам бәлки нәрседе сені разочаровывает көпмедір дәрежеде. Нәрсе өзгерттірейдің бәлки, чтоб еш-үсмірлер, ешлер көбірек тыңлай башладылар. Менің ойламыша біздің эстрадаға, білесің мешек, біздің эстрадаға шындай ненде бұлырға тейш бір яқтан мен шындай өз-өзімді шындай ойда тұтқаным бар, что міне біздің эстрада аның моторлығы именно вот в этом шул колоритта, но ол өзіншәліклі, ол бүтән неге эстрадаларға қарағанда, бәлки ол шындай бұлырға да тейштір. Но менің ойлауымша, біздің эстрадаға жетішмей креативность. Креатив, именно креатив, чтобы бүгінгі күнде молодежь бик креативный біздің. Чөнки
Шундай әйбер как интернетта барысында карыйлар. Анда хаман барысы обновляется, все новое. Шуңа күрә һәрбер эштә, һәрбер әйтик да движениедә, һәрбер направлениедә хаман да булырга тиеш ниндидер рост. Минем уйлавымча. И безнең эстрада в том числе шулай должен развиваться. Ниндидер креативность должен хаман булырга, ниндидер яңа идеялар, яңа сулыш. Вот. И минем уйлавымча шулай булса, ул иҗатта да, видеоматериалда да, әйтик да бит клип контент дигән алсак, развитие булырга тиеш. Молодежь ул шундый безнең әйтик да, шундый әлегесе көндә шундый поколенияларны кирәк хаман удивлять. Удивляет әлмәдең, все. Считай, уже кызыксынмыйлар инде. Хаман удивлять кирәк, потому что әлегесе көндә очень много информации, очень много всего менә интернетта дигәнем. И молодежь ул особо зацикливый ителмиләр алар бер әйбердә. Әйтик да бит, алар хаман аларга кирәк нәрсәдер яңа. Шуңа күрә безнең эстрадага мин хочу, чтобы күбрәк булды именно креатив идеялар. Вот, яңалыклар хаманда булды. И яшь, например, артистлар, яшь җырчылар кайсылары үзләренең иҗат юлларын башлап җибәрәләр. Минем советым курыкмаска һәм үзеңнең әйтик линияңны бөгәргә хаман. Анарга ышанырга һәм кемне дә тыңламаска. Шулай булгач, минем уйлавымча, чөнки син әйтик бер, эшләсәң шуны кайсын уж эшләделәр. Понятное дело, что барысы да инде давно эшләнгән, барысы да все давно придумано. Но если син будешь это әйтик да бит бүтәнрәк под другим соусом подавать, да, ничектер үзеңнең менә үзең аерылып торсаң бүтән артистлардан, үзеңнең фишкаларың булса, ул тамашачы өчен кызыграк була. Менә син үзеңне ничек аерылып торам дип уйлыйсың? Нәрсә синең фишкаң нәрсәдә? Фишкам нәрсәдә инде? Мактанырга оялмыйча гына җавап бир. Как именно син ничек уйлыйсың, шулай әйт. Минем фишкам, мин татарча бик Менә нигә син яшьсең? Татарча бик әйбәт сөйлим. Белмим инде, ничек әйтергә, мин во-первых, мин яратам рисковать. Вот, әйтик да бит, иҗатны алсаң да, бүтән яктан да мин яратам риск. Чөнки риск ул әйтик, хаман сине шундый ниндидер нидә тота. Тонуста. Блин, авыр миңа әйтергә ул, ничектер, ул ничек мин отличаюсь дип белмим даже. Не знаю, сезгә виднеедер инде ничек мин отличаюсь. Ну, миңа калса, мәсәлән, бу минем шәхси фикерем була инде, субъектив фикер. Белмим дә, миңа әйтәләр, син бераз хулиганистыйрак диләр. Менә, мин дә шулай дип әйтмәкче идем. Вот, бәлки шулайдыр. Ну, мин тыйнак, юк, дөрес, мин тыйнак түгел инде, дөресен әйтәм, мин тыйнак түгел. Вот, шуңа күрә мин нәрсә телим, әйтик да, если мин үземә решил, шулай кирәк эшләргә дип, мин кеше сүзенә, возможно, карамаска да могу. Күчәбез синең шәхсең турында, мин бераз сөйләшәсе килә. Һәм бер тапшыруда син әйтәсең, мин дә сиңа әйттем бер тапкыр. Мин үземне 28 яшь түгел, 20 яшьлек итеп тоям үземне. Һәм чыннан да, мәсәлән, синең белән тапшыруларны карасаң, шулай сәхнәдә үзеңнең төшө карасаң, гомумән стилеңне карасаң, син бит безнең стильный, шундый молодежный, яшьләрчә, һәм шундый көлке юмор синең һәр вакыт сторизларда да, күз алдына килә, акча санамый торган, син дә акча санамыйм дидең инде. Теге уңга сулга акча туздырып йөри торган, шундый безбашенный, шундый егет, хулиган дип әйттең менә син, бәлки мин хулиганрактыр дидеңме? Шундый образ. Һәм минем сорау, бу образмы, әмма яки бу Марат Яруллин шундыймы? Енді мен на самом деле шундыйрактыр инде, чынлап та мен үземне әйтә алмыйм, теге ниндидер теге дөрес дип, тыйнак дип, чынлап та инде шундый хулиганистыйрак мен егет. Инстаграмда әйтик, все равно Инстаграмны карасаң әйтеп, ничек әйтәләр, Инстаграм бит ул все равно теге полностью по-любому кешене Инстаграм аша да.
Инстаграмда все равно киши бүтәнрәк күренергә может. Но мен әйтә алмыйм ниндидер роль дип, мин үземне ничек тормышта шулай ук сәхнәдә тырышам, чөнки тамашачы алдында кирәк тырышырга булырга честный. Вот. Такой, Бу какой... образ түгел, Да, син такой, шул. такой, какой син есть, Вот, чөнки кемне булса син уйнасаң, тем, кем не являешься, это сразу будет... Шыннан ул булмас, ул неправда будет сразу, аны сизәләр. Вот. Менә Шулай, например, менә татуировкаларны, бит. Мин видео саттым не из-за того, что ул кирәк, там, образ өчен. Юк, мин просто хотел. Миңа тату турында шулай ук сөйләшербез әлеме? Кирәк булды да эшләттем. Синең татуларың турында. Менә әйтәле, синеңчә, менә синең үзеңдәге нинди сыйфатлар сиңа ярдәм итте менә бүген шундый популярлык казанырга? Белүемчә, синең продюсерларың юк. Юк. Дип беләм, эшләгәнең юк. Ну, юк, продюсерларым минем юк. Урыста гына шулай итеген ничек инде. И то ул әйтә алмыйм, минем продюсерым дип ул общий ниндидер да там продюсер иде әйтик да. Коллективныкы кайчан әнә Рудковский да иде, мин дә әйтеп үттең. Вот шунда, чтобы минем личный продюсерым юк, миндә булган юк. Ну, минем уйлавымча, иң беренчедән ул тырышлык. Чөнки икенчедән ярату. Үз һөнәреңне? Да, үз һөнәреңне. Аннары ышану. Үз-үзеңә? Да, үз-үзеңә ышану. Вот шул ниләр инде. Аннары үзеңнеке дисәң да, үземнеке. Или вообще үзеңдәге, юк, үзеңдәге. Тырышлык, ышану, ярату. Тагысы нәрсә инде. Нинди сыйфатлар сиңа үзеңдә? Уверенность. Ну, уверенность, например. Тагысы нәрсә. Монда мактанырга мөмкинлек бар. Юк инде. Нәрсәсең мактанырга? Тагысы инде. Ну, җитте бит инде вроде нормально. Нормально әйттем инде. Һәм инде әлбәттә кире сорау. Синеңчә нинди сыйфатлар сиңа бәлки комачаулыйдыр һәм үзеңә ошамый торган? Әйдә, 3 сыйфат шулай ук. Йокларга яратам инде мин. Обедка тиклем иногда. Иртән торып булмый, может быть, бәлки иртәрәк торган булсам, күбрәк өлгергән булыр идем. Син иртәрәк ятарга кирәксең бит, соң ятасың. Шуңа күрә шулда монда булмый инде ул. Булмагач булмый инде ул. Аннары нәрсәсең сладкий яратам мин. Сладкийне бетереп булса иде немножко. Син комачаулыймы? Үсә, аннары курслык. Син спортзалга йөрсең. Йөримин, ну. Булышмый. Тырышамын инде. Тырышам. Аннары кожа бозыла бит ул. Кожа бозыла. Шул моментлар бар. Тагысы нәрсә, тагы нинди бар. Иногда инде ул инде бүтән кешедә бардыр. Ялка уланган вакытлар була. Ленюсь. Шул ленне вообще кирәк ничектер бетерергә. Була төрле көннәр була, кайчан ничектер нидә. Ул редко була инде, әйтик. Татарчанчик була инде, куллар төшәме диләр. Опускаются, да. Андый көннәрдә була ул инде, как бы. Аны тырышасың ничектер үтәргә. Була синең шундый көннәреңме? Кайчан син? Була, например, була да шундый моментлар, кайчан там ниндидер ни сораулар туа, ниндидер неуверенность керә, әйтик да, бит шундый көннәрдә була. Шулар мешают иногда, например, да. Ну, ничек чыгасың син андый состояниедән? Тырышамын күчерергә мине, әйтик, вниманиены, фокусны бүтән әйбергә. Бүтәнгә, чтобы отвлекаться. Дуслар белән күрешәсең, мунчага барасың, әйтик да, бит спортзалга барасың. Спорт самый иң әйбәт. Вот, чтобы ниндидер начарныйларны чыгарырга, негативный эмоцияларны куырга. Да, иң әйбәт ул. Шуңа күрә. Ну, үземне бик спортсмен дия алмыйм, честно әйткәндә. Да. Аңлашылды. Хайп өчен нәрсәләр эшләгәнең бар? Бүген бит инде без шундый дөньяда яшибез, хайпсыз булмый. Синең турында сөйләделәр, синең турында яздылар. Бу турыда уйлаганың бармы? Дөрес әйткәндә, менә хәзер сорау бирәсең,
ойга калдым, нерсе хайп ишин иштеген бар. Интересно, шундай масштабный, да, имеешь в виду нерсе? Ну, масштабный болсын, әйе. Әйтерин, вот хайп дейт, вот неше әйтерге ол әйтик хайптат ол өзүнөн келип чыкты. Просто ол ничектир әйләнде шулай, что халык сөйлей башлады. Вот Ринат Рахматуллин белән, например, история булды. Биздин, но реальная история булды, как бы получается, хайпта дип булмый. Просто аннары это все мин подал еще так, чтобы это все еще больше обсуждалось, как бы. Дуслар, всем салям. Сегодня мое утро началось с того, что я прочитал очень интересную статью, интересное интервью в газете «Набережных Челнов» Шалла РФ, которую мне скинули мои подписчики, в котором всеми известный, всеми любимый артист татарской эстрады Ринат Рахматуллин говорит о том, что я вышел на большую сцену и получил любовь зрителей благодаря его песне «Шакыргана минем». Сен менә ул видеоны яздырганда уйладыңмы хайп турында? Дөресен әйткәндә. Но ничек әйтергә, мин уйладым, тамашачы, караучы кызыксыныр дип аны. Әйе, мин уйладым. Но әйтик дегендей ниндидер шундый прям корыстный цель белән менә кирәк, менә хайп өчен дип. Давай срочно, да, там пиар булсын дип, алай түгел. Вот. Ну, мин ол инде теманы ниткем киләми хәзер, чөнки без Ринат абый белән бер фикергә килдек уже. Без дуслар, все нормально. Вот. Так что ол мени кайтарасы килмейди. Ол историяны. Булды инде как бы. Әйе, мин дә аңа тукталасым килми, ул темага әйме. Шулай да менә ул история вакыйгадан соң дип әйтегән дәйме? Синең арттымы? Сине тыңлаучылар? Хейтерлар артты. Хейтерларың артты. Хейтерлар артты. Нидә сине хейт итәләр? Иттеләр. Хейт итәләр инде һаман да хейтерларга бәхет телим мин. Бәхетле булсыннар. Ал теге ничек инде алар да булырга тиеш бит, чөнки артист бит ул кызык, кайчан аны сөйлиләр. Әйе. Кайчан сине сөйләмиләр. Это уже другой момент. Вот. Төрле әйберләр сөйлиләр инде. Анда инде элек теге беренче вакытта кайчан менә шундый жесткий хейтлар була иде. Изначально да ләйлә клибында кызык иде, ничектер теге укиды, блядь, теге ничек инде мин алай түгел инде ул. Күңелгә тия дийме? Кызык инде элек, да, элек һаман нәрсә булса күрсәм инде, это слабо. Сине хәзер күңелеңә тимейме? Слабо. Юк инде мин, если ол әйтик да бит, если критика ниндидер әйтик да бит, теге ничек әйтергә русча обоснованная, шулаймы? Әйе, дөрес, шуны әйткем килә. Обоснованная, мен дөресме әйтәм, юкмы икән хәзер обоснованная дигән. Вот. Әйе, аны ничектер тыңлап, әйтик, укып, ниндидер үз өчен, да, там ничектер ниндидер фикер алырга, нитәргә була әйтик да бит. Тыңларга була, анда ниндидер вывод ясарга була. Әй, просто если это вот син анда шынды, син анды, син мынды, теге син анда жырлый белмисең, син анда сөйлей белмисең, син тыссыз, нисез там, как бы да, ну, ты думаешь, понятно, как бы ясно. Кызык түгел. Вот. Әмин менә шулай да күңелеңә тигән бер фикер. Барыбер була бит инде ул комментарийлар арасында. Менә ул сине күңелеңә тиде. Искә төшерергә кирәк. Хәзер искә төшереп табылмый инде. Енді төрле кызык сөйләгәннәр бар инде минем турында, теге Папинкин сынок дип та, теге Мәскәүдән килгән, инде бу теге эстрадага, теге вот акча түләгән инде. Син бүтән җирдә менә шул историяны әйтәсең, синең күңелеңә тигән иде. Юк, инде шул истә калган просто менә шулай бер шул то, что не. Вот, блин, мин әйткем кили, хөрмәтле тамашачы, хөрмәтле дуслар, кеше тамашачы күңелен алып булмый акча белән. Это невозможно, бер кайчанда. Кешенең күңеленә керә алмасаң, яулый алмасаң, бесполезно, берни дә акча булыша алмый. Вот, шулай. Минем уйлавымча. Акча кирәк ул, понятное дело. Но әйтик, күпме историялар булды, артистлар, әйтик, артистларга тыгалар акча, ничәмә миллионнар, чыгыш юк.
Это говорит о том, что либо направление терес, либо жерлар терес, либо еще что-то, либо у артиста гülүш. Вот, кеше. Вот шуңа күрә шулай. Акча не решает. Yok. İжатта точно акча не решает. Марат, Әйе. синең бит инде татарча җырлардан тыш, русча җырларың да бар. Ну, күп түгел инде, бер 3-4 инде, 2-3-4. Менә мин YouTube каналын сине тикшереп утырганда, карап инде өйрәнеп утырганда дип әйтим инде. Тап булдым синең русча җырларыңа һәм берсе миңа аеруча ошады. Рассвет дип атала ул. Әйе, бар шундай җыр. Бездә бит инде хәзер күп артистлар русча җырлар яздыра. Мгм. Әмма ул синең башкаларныкынан аерылып тора. Ул нидер современный, бүгенге рус эстрадасында популяр җыр кебек тоелды миңа. Шулай, Син- шулайдыр. Русча ул җырларыңны ошатасыңмы үзең? Юк, ул ничек әйтергә, ул русча инде ул шулай теге, так скажем, попробовать инде әйтик да, бит килеп чыгармы, чыкмасмы. Вот, деген индидер зур планнар ул җырларны чыгарып теге нәрсәләр көтәргә андый әйбер юк иде. Ну, инде просто теге шулай егетләр белән студияда җыеласың. Вот, Мәскәүдә яшәгәндә инде кичен җыеласың, нәрсәләр эшләп карыйсың. Вот, шуңа килеп чыга инде ул җырлар. Шуңа күрә. Син үзең алар ошыймы? Шуй, ну инде ничек инде ошаган булса чыгармаган бурын инде иң беренче танырларын. Вот, чөнки андай җырлар да бар. Ошамаган җырлар, кайсылары теге ясыйсың, әйтик да, алар шулай ук кала да. Син андай җырларың шулай Бар, бар. Рус телендә дә андай җырлар бар, татарчада кайсылары чыкмады и, наверное, чыкмас да. Карайм, мин юкка гына бу рассвет җырына игътибар бирмим име. Андан ул син 9 ай элек керткәнсең, YouTube-ка язып чыгаргансың, име? Һәм анда бар шундый комментарий. Минем аны укыйс килә. Пора. Моны сиңа язган синең поклонник, ул ахырда шулай дип әйтә дә, мин ди синең поклоннигың, если что ди. У меня такое впечатление, что Марат думает, что татарские песни могут существовать только в фольклорном формате, и что современные песни можно исполнять лишь на русском. Но это не так. Вот к этой мелодии можно подобрать татарские слова, и результат будет примерно одинаковым. Мин, в принципе, күпмедер дәрәҗәдә килешә. Ну, мин килешмим, во-первых, иң беренчедән мин фольклор җырламыйм. Ансайы. Миндә минем уйлавымча поп музыка полностью, абсолютно. Попса. И ничек әйтергә, Юк, монда карайм, миңа нигә бу комментарий ошады дип әйтеп килә минем. Мәсәлән, син ул русча җырны җырлаганда, бәлки без аны да чыгарыбыз да әлеме? Син безгә хәзер җырлап күрсәтерсең. О, даже шулай. Решение принято уже, да? Отказаться нельзя, да? Юк. Име? Син анда ничектер башка төр, синең тавышың анда башка төрле. Бүтән ничек инде, бүтән не бит инде, язык другой же. Һәм син анда напрягаться итмичә ничектер шундай рәхәт итеп җырлаган Бәлки настроениесе шундыйдыр ул җырныкы, әйтә алмыйм инде. Аны бит теге специально эшләмәдем ул теге ничектер. Милизмнарсыз ул менә ниндидер теге безнең татарга хас бит инде, шулай сузып җибәрү. Ну, татар бит ул да, татарда инде бүтәнрәк. Һәм менә башы белән мин күпмедер дәрәҗәдә килешәм, чөнки менә бездә шундый менә заманча татар җырлары җитми сыман. Син риза түгелме? Юк, мин риза җитми дигәннән. Ну, например, бездә бәлки андай, может быть, качество юктыр, или билмим, кызыксындыра алмый. Бар бит, мин ишеткәнем бар. Бар бит бүгенге көнне теге рэп җырлаучыларда исполнительләр. Бар ниндидер группа исемен хәтерләмим, даже рок группада бар ниндидер. Гавадыр, может. Шулай ишеткәнем бар, вот шул группа, по-моему. Вот, но алар бүгенге көнне популяр түгел, вот. Ник вот, почему алар популяр түгел? Ник алар не востребованы? Менә мин дә шуңа килмәкче булам, әйме? Бәлки, может быть, килер вакыт алар популярный булыр, может быть, вакыт үткәч күбрәк, может быть, безнең тамашачы әзер түгелдер андый направлениегә. Хип-хоп, например, бүгенге көнне там поп, хип-хоп тире инде поп әйтик да, бит поп музыка рус
Руста да инде, за рубежом да инде, ол самый популярный инде бүгінгі күні. Шул хип-хопын алсақ, бүгінгі күні самый популярный музыка. Бізде алай түгел. Әйе, менә мин дә шуңа Бізде рэпны менің ойламыйша көп тыңламыйлар. Алардың да любительләре бардыр, по-любому, однозначно. Но бүгінгі күні бізде рок и рэп не популярны. По моему мнению. Менә синең бу, мәсәлән, шу рассвет җырыңа мин бәйләнәм инде калмады. Яратыпсың инде. Яраттым мин ул җырны, әйе. Мәсәлән, шундый форматта татарча җыр чыгарып булыр кебек тоела миңа. Бу инде минем шулай субъектив фикерем име. Мин шуңа синнән сорамакчы булам, бәлки син чыннан да уйлыйсыңдыр, менә. Һәм чыннан да шулайдыр. Татар аудиториясенә, безнең татар кешеләренә, яшьләренә андай формат кірместірсің. Аны қаралыр үшін... Yok, ana керек ішлеп қарарға, ішлемеше болмай. Ішлеп кене қарағач, шында ғына жауапны береге бола. Кірді ме, кірмеді ме? Әйтік, шады ма, шамады ма? Керек ясап қарарға. Шында ғына білінер ол. Мен тәқдим етем. Бәлки мен дұрыс фикірлемеңдір шыннан да. Біз аны текшіріп қарайбыз. Сен жырлайсың 2 жыр. Бірісі рассвет, білесің сөздерін? Ну, шылай, немножко. Рассвет һәм сағынырсың, мәселен. Давай. Өзің сойларға мүмкінсің. Да. Һәм менә тамашачылар, алар комментарийда бәлки язып калдырлар, кайсы күбрәк ошады. Кайсысы. Ну да шул, юк, мин әйтмим, сагынырсың бит ул шулай ук искиткеч матур җыр. Мен үземә бик ошый. Мен инде сайладым, үземә ошый торган җырларны. Минем сирем искиткеч җыр, аның турында әйдә җырлаганнан сөйләшербез. Рәхмәт. Кайсына башлыйсың? Иде сагынырсың башлый. Да, теге ничек. Шулай алдыңда жырладың түгел. Әйе шул. Сен справишься. Давай. Аплодисменты, поддержи меня, Давай, пожалуйста. Давай. Сағынырсың әлі, сағынырсың, ялгышыңны өзің танырсың, бірге болған матур тұрмышларыны кері қайтарырдай боларасың. Шеп, ой, в общем, матурлық. Менә вживую тыңлаганда гел искиткеч. Тагын да матуррак дип әйтәм инде. Әйдә хәзер рассвет. О, блин, это будет сложнее. Сәхнәдә танылган артист Марат Яруллин рассвет җыры. Миңа кирәк ни дигән инде, никнейм русча булсаң инде, Марат. О. Әйдә, давай, ни булса. Мин бит креативный түкеш түгел. Ярар, ладно. Может, өзүнүң бардыр бер никнейм? Юк инде, юк, никнеймнарым юк дип. Әйе. Так, нинди санда, ничегрәк иде анда? Марат. Истә түгел. Әзер. Әйдә. Мы по... Мы последний рассвет встречаем, когда тебя нет, поверь, я очень скучаю. Вернись минутами ласки, минутами страсти, зажги меня. А мы последний рассвет встречаем, когда тебя нет, поверь, я очень скучаю. Вернись минутами ласки, минутами страсти, зажги меня. Мен никогда не пел эту песню, никогда вообще никогда. Матур бит, карамен ничек матур. Бер качан да җырлаган. Миңа калса, менә безнең тамашачылар ризалашачак, эми син 2 төрле тавыш менә. Юк инде, 2 төрле түгел миңа. Шул инде. Бәлки мин чыннан да теге ялгышам бер, мин шуңа әйтмим. Просто чыннан да шулай. Теге төрле җырлар бит инде, төрле посыл, төрле теге. Шулай. Һәм менә син, менә мен интервьюга мин күптәннән әзерләнәм инде, безнең интервьюга әзерләндем. Минем сирем җырын чыгардың. Сизмәсен дип ятылар, яшерәм мен күзем. Бары тик син язган хатлар саклыйсы сүзен. Сизмәсен дип ятылар, яшерәм мен күзем. Бары тик син язган хатлар саклыйсы сүзен. Һәм менә минем анда менә йолдызлар теге бер-берсе белән шулай итеп очраштылар. Һәм мин әйтәм, менә бит ул. Менә минем сирем җыры. Ул чыннан да миңа калса, татар дөньясында яңаша яңгырый торган җыр. Син шулайдыр. Бәлки теге
тыңлаушыға ул нерек инде виднее. Ну, үзенчәлекле җыр әйтә алмыйм, ул теге бүтән җырларга охшаган дип минем уйлавымча, күбесе шулай яза. Җыр бүтән дип, матур дип, үзенчәлекле дип. Бәлки шулайдадыр. Һәм син әле күбрәк тә әйтәм, әйме? Менә минем танышларым арасында күп, мәсәлән, алар татарча артистларны гел тыңламыйлар. Мәсәлән, әйме? Һәм хәтта алар да, әйме? Бу минем сиремне ишеткәч, мин аларга куйганда, алар татарчамы шундый матур җыр, татарча. Мәйтәм, менә ул мәйтәм Марат Яруллин. Алай булса әйбәт инде ул. Бүтән милләтләр дә безне тыңласа инде. Ул вообще шикарно. Син канәгатьме аны ничек менә кабул иттеләр? Син Мин бик шатмын. Көткән идеңме шундый популярлык? Юк. Көтмәгән идеңме? Мин вообще уйладым, теге язарлар дип ник шундый гына теге аранжировкасы юк дип. Но миңа иң беренчедән үземә ошый ул җыр, үземә ошады. Үземә результаты ошагач, мин шулай чыгарга булдым аны. Ну, тамашачы кабул итте, мин тыңлаучыларым беренчедән. Бүгенге көнне дә каверлар инде, һәр көн ниндидер сторислар төшерәләр. Ну, приятно, дөресен Һәм әйткәндә белесезме, приятно. миңа нәрсә мине шатландыра? Анда карыйсың синең сторизларны үзең алып куйган. Анда күп шундый егетләр, яшьләр, Егетләр, егетләр. яшьләр. Мин үземдә, минем теге менә дустым Илнас, ул инде ул җырны ишеткәч вообще ул вообще телен югалтты. Ул җыр аның өчен менә анардан хәзер сорасаң, Илнас иң яраткан җырым ул минем сирем дип әйтә. Это 100%. Мин үзем дә шаккатым, ирләргә нык ошады ул җыр. Менә дусларга тыңлаттым, как бы инде. Ну, бер карасаң бит инде шундый бераз лирик, шундый теге әйтик дә бит шундый бераз кызларга ошый торганрак җыр инде. Монда егетләргә шу типа вообще чынлап та каверлар под гитару егетләр җырлый. Марат, менә син әйттең име? Мине Папинкин сынок дип әйтәләр, акчалы дип индеме? Әйтә менә бу Шулай дип әйткәннәре бар инде. Бер тапкыр. Теге шәп тема, акча темасы турында сөйләшәбез. Әйдә башта нокта куйык шул сорауга. Син бай гаиләдәнме? Юк. Мин обыкновенный гаиләдән. Әни безнең гомерлек учитель. Укытучы? Укытучы, әти инде әйттем, биология, химия, география. Әти безнең гомер буе мәдәният йортында хезмәт итте. Шуңа күрә Гади гаилә. Без менә безнең өйдә иҗат шул һәм әйтик иҗаттан бүтән әйбер юктыр бездә, бизнес юктыр бездә бернинди дә. Шуңа күрә бай гаиләдән диелмим, но әйтәсе бар. Мин үскәндә, әйтик, олларга караганда, абый белән апага, мин әйтә алмыйм, мин в чем-то нуждался дип, да, там безнең һәм, ну, әйтик, основной әйберләр ашарга, эчәргә, киенергә, как бы бөтен ул барысы да бар иде безнең. Мин әйтә алмыйм, мин әйтәм, бүләкләр белән, подаркалар белән ничек инде һаманда одарив итәләр иде дип әйтә алмыйм. Менә исемә төште хәзер шундый бер мизгел. Мин йөридем кросс исемле велосипедта, бәлки вакытта. Ул велосипедның, хәзер әйтәм, запчастлары юк иде ул велосипедка, по-моему. Ул велосипед минем һаман вала иде. Инде мин теге кичерәк вакытта яңа велосипедлар чыга башлагач, бик исемдә озак инде сорадым, теге ничек әйтергә инде, теге нитеп түгел инде елап түгел инде теге әллә ничек теге истерика белән түгел, булмыймы дип. Аларга миңа яңа велосипед. Булыр, кайчан булыр, билеп булмый. Анда бер җәй үткәч, по-моему, 2 җәй үткәч, бик исемдә менә шул момент, кайчан әти яңа велосипед белән килде. Мин вообще, не знаю, иң бәхетле идем ул вакытта. Шуңа күрә теге әйтә алмыйм, мин бай гаиләдән дип. Юк, мин чынлап та бай гаиләдән. Бүгенге көнне минем туганнарым, әти-әнигем, алар барысы сау исән, минем өчен ул самый зур байлык. Если в финансовом смысле, юк, без нормальный, средний гаилә. Шулай. Менә исеңә төшер, кайчан син шундый
бірінші зур ақшаны ішледің? Бірінші зор ақшаны ішледім. Һәм неше сум еді ол? Мен мен ауылда яшадым бит 16-ға тиктім, 16-17-ге тиктім. Һәм мен есімде, қазір айтам, лагерьға 13-те мекен, 12-13-те яшында барғанда, мен мечтам бар еді енді, теге Nokia шыққан еді, N70 мыдыр, N72 мыдыр. Шул телефонны енді теге рекламада көріп, хаман да шул телефонға қарайдым. Мен айтайын, блин, алып болмас ма екен деп. Нешіктір енді 13 ме болғандыр енді, әтейінеден сұрақ келемеді. Мен айтам, керек өзіңе нешіктір тырышып алырға. Бейгесімде 2 ел ішінде жиған едім ауылда металлом. Шол металломны сдавайтып, мені құлыма каты есімде иртен тұрып барған едік. Бір анда біздің ауылдаш абзы білен, қыраны білен шул темірлеріні үйтті де, тияды де. Сейер абзы. И бірге шаптық біз неге соседний шәһәргә енді, шында енді металлом принимайтелер еді. Бейгесімде шул мене металломны сдавайт кәш. 2 тонна үстіне шықты, по-моему. 2 тонна? Да, 2 тонна темір. 2 ел ішінде жиып, плюс-минус шлай. Меңа шығарып бергендер еді 15 мың ақыр, по-моему. По-моему, да, 15 или 16 мың. Қазір айтам точно, неше мың екен. 6 тәңке ярым еді, по-моему, тоннасы 6500 еді. Тонна, 6 мың ярым еді. Шында меңа шығарып берділер 13 мың ақша, по-моему, шлай, плюс-минус. Менің үшін енді ол вообще зор ақша еді ол вақыт. Шыл вақытларда. Nokia N72, N70-ні мен сатып алдым. N72-ға ақша как бы жетті де кебек. Но жетмеді де кебек. Мен алған едім шыл N70-ні енді. Ол как раз лагерьға кетер алынаннан. Яңа телефон білен, крутой білен, вообще. Лагерьда ердің енді тіке. Яңа телефон білен, да, крутой шынды білен. Барса да келе сұрайын енді телефон. N70. Шол бірінші шол міне заработок дейінді ол. Аннары әни білен әте алып берген еді. Eyге алғаннар еді фотоаппарат енді. Теге ол бірінші енді шынды нешеге айтырға профессионалда түгел енді ол міне теге әлен енді экраны бар еді аның шынды әйбәт жүрейді енді ол. Әйбәт жүрейді мен теге ауылда яшегенде бәйрәмнәргә енді шлай келгәлейдім, шында бір 2000 түлилер еді енді фотографировать еткенді үшін. Сен әлі фотограф та болып жүрдің. Енді нешеге айтырға фотограф түгіл енді, ол просто енді бар еді. Бір анда нешіктер әтінің дұста еті, бір фотографировать еді, типа юбилейні. Ну ярар, давай. Фотографиялар ясаған едім, чөт там мен тәңкемедір берген едім, мен ярым. Ауылның ең кіші фотограф. Yok енді, ана мен 1-2 тапқырған ашлай. Неше еш болғандар? Білмейм енді неше болғандар. 14 мі болғандар енді ұшлай. Шеппит. Шеппит. Ну, әйе енді нәрсесің ауылда самый нормальный енді. Мен сум ол уақытта, ты что? Зор ақша еді. Әміне өзіңе олған ең қиметлі бөлегің? Мәсен өзіңе сотып алған? Нәрсе әміне? Мен сен ойладым, вот мен мұны өзіме могу позволить. Хам олам. Қазіргісі уақытта? Әйе? Оғым мен, әйе. Қазіргісі уақытта бекім ақша кетпей жатқа. Концерттарға, гастроллерға. Қазіргісі уақытта білмейді нәрсе. Фатир әлді ала алмаймын пока что. Ала алмаймын. Сен снимать етіп бершісің. Пока мен снимаю, во-первых, фатир не хочу, мен хочу йорт. Такая осы шылай казан астында якынырақ. Сен үйде ешерге тілесің? Мен үйде ешегім. Келе. Фатир, білмеймін, ешіктір. Фатир ол... Фатир болса да ебет вообще. Айтам мен нәрсе алырға могу деп.
Вот. Бүгін ақша бар ертеге жоқ. Юк инде алган әйберең. Алған Алган әйбер. Алған әйбер. Нәрсә менә синдә иң кыйммәтле әйбер Ну инде бүтүнүсүндө кебегинде машинадыр инде. Нинди машинада йөрисең син? Хәзер Toyota Camry'да йөрим. До этого Audi A5 иде. Вот. До этого BMW иде. Син кыйммәтле машиналарда йөргәнсең бит. Һәм йөрисең. Самый первый Opel Astra иде. 2 ишекле. Шул инде купе. Ишекле. Вот там ең кызык иде ул машинада. Ярар, әйдә, синең иң яратмаган сорау, син аена ничә сум акча эшлисең? Санаганым юк, әйтә алмыйм. Юк, менә ничек санаган, ничек менә син белергә тиеш бит, син 28 яшь. 29. Син 29 мең? Миңа 29. 29 яшь. Да. Мәсәлән, син бит инде аена ничә сум менә син? Санамыйм, чынлап санаганым юк, әйтә алмыйм. Менә честно әйтәм, менә. Син әйттең честно дип. Әйе. Типа күпме эшлисең дип. Мен сиңа әйтәм честно, мин санаганым юк. Алайса, әйдә, ничә сум аена син сарыф итәсең? Ансын точно саныйсың инде. Беләсең. Санамыйм, ансын да санамыйм, честно. Күпме китәме? Типа акчамы? Блин, вот алдамыйча әйтәм, санаганым юк да. Әйдә саныйбыз. Әйдә саныйбыз. Әйдә, давай. Саныйбыз. Так, ашауга. Оф, ну Син инде ашамыйсыңдыр инде. Син хинкальныйда ашыйсың. Юк инде хинкальныйда түгел, хинкальныйда гына түгел инде. Ну, әйе, ну, ашамыйм инде мен, ашамыйм. Кайдадыр ашыйсың инде. Әйе, кайдадыр ашыйм. Ну, ашауга күп китә инде. ну, давай саныйк. Әйдә. Ну, күненә әз дигәндә, ну, 2-2 мең ярым китә инде. Күненә, да. 31 көн дип алсак, Ну, айга да. тапкырла. Ну, тапкырла. Мин әйттем, мин санамыйм дидем. Мен математика ничә дидек әле? Ну, 2 ярым. 2500 дип алыйк. Ну да, инде, шулай булсын инде. Күпме? 77500. Ну, ярый, аның бит. Тукта башын ашламы? Тайды яңадан. 2500 һәр көнне ашасак. Ну, әйтик да, 31-ге. 31-ге. Ну, алай юк түгел инде. 50 мең дип алдык. 50 мең да. Ну, 77 мең. Ну, аның бит була көннәре кайдадыр, ну, әйтик, ну, сыйлыйлар. Ну, блин, ол редкий случай инде. Ну, да, реально. Но на самом деле юк дигәндә шулай чыга да, понимаешь? 2000 ярым. Если кауса барсаң, әйтик да, бит нинди булса, ул теге компанияда булсаң, кауса утырсаң, ул күбрәк тә китәргә может, понимаешь, 2000 ярым. Вот. Шуңа күрә. Ну, расход күп инде, әйе, расход күп, әйтик да. Син алкоголь куллансың? Ну, булгалы инде әйтә алмыйм, нитмим дип. Юк, мен ник сорыйм, алкоголь куллансаң, ул бит инде кыйммәтрәк. Но шуны әйтәм бит, мен бит һәр гына шуны әйттем сиңа. Дуслар белән кауса утырсаң димен. Син шуны имел в виду, әйе. Әйдә кием салым. Давай. Аена син ничә сумга үзеңә кием салым аласың? Син бит инде безнең модный. Мин әйтә алмыйм, менә минем теге мен шопоголик дип. Мен вообще яратмыйм йөргә бу теге торговый центрда. Вообще ненавижу просто. Менә мин керсәм, нәрсә булса ошасам, мин тырышам, там бик кыйбат булмаса, алам да чыгам да китәм. Всё, мин оныттым аны. Әйдә, менә бу атнада. Бу айда. Менә син үзеңә ничә сумга әйбер алдың? Менә бүген генә әле сиңа ничә сумлык? Ничә сумлык кроссовкалар килде? Сторизларга караган. Кроссовкалар 202 пар кроссовка $380. $380. 280 доллар. 18 мең. 18 мең. 300, подожди. Берсе 10 мең. Юк, подожди, больше. 380 бір пар. 380 точно. 380 бір пар. Әйе, где-то шлай, да. Шлаймы? Или ошибаюсь, что-то, я не знаю. Что-то кыйбат 22 800. По-моему, что-то да. Что-то кыйбатрак, реально. Yok инде. Ну, короче, әйтәм, хәзер әйтәм, просто әйтәм, бүген килде әйберләрдә. Юктыр минем андый, менә һәр ай нәрсәдер әйтәм дип. Юк, алабыз без, мин в основном алам концертный. Әйтик да, концертный, әйе да, концертныйга чыгышка һаман. Монда инде как бы нет такого, что менә, о, там кирәк, там постоянно нәрсә. Күп китә акча именно концертныйга, чыгышларга. Вот. Әйдә примерно язабыз, примерно. Ну, менә әйтик да, бүген килде кием. Ну, инде алган инде күбрәк захотелось алырга, әйтик да, что, ну, что-то там 50 мең кругы. 50 мең. Да. 50 тысяч, по-моему.
Бүгін генә келген киім солым әлі. Да, это, ну, шулай да. Аха. Барысы да айта, тігі, артистлар тігі бай деп, чегді ақшалары көп деп. Ну, айтик мене қазір костюм мен заказал. Почти 100 000. Бір костюм. Бір костюм, почти 100 000. Сценический костюм. Мгм. Вот. Шуңа көре шулай. Әйе. Мен сен айтам, мен санамаймын, дұрысын айтам, нет такого, что Мгм. мен санаймын. Прям, вот, ну, санаймын деп айтпаймын, тегі мен разбрасываюсь деп ақша ойлаймын, да, Иә. там. Болмағанын ет не можешь разбросить енді. Болмаса ол ақша. Ярық, Әйе. әйде тағын біз нәрсеге ақша кетеміз не? Сен бітті Юлға. ақша, ну, юлға кетеді, да. Юлға көп кетедір сенің. Ну, кетейін де Бүгін барда да, кетмей ертеге Башқұртстанда, ана Оренбургта. кетейін де, да. Кетейін де кетмей түгел енді. Білмеймін даже енді. Вот мен қазір машинаны ұзаққана түгел алғаным. Мгм. По-моему, таксиға айына мен қараған едім. Так, О, әйделі, әйе. вот такси только мне Казан Қазан ішінде, ішінде. да. Что-то, по-моему, около 25. Ойға. 20-25, да, в месяц, да. 25 ме? Да, Мгм. это шулай. Тағы нәрсеге ақша кетірген мүмкін еді сен өзің Фатирға бек шығып енді, білесің. фатирға. Фатирға, иә. Да, Неше сом 35. 35 ойына. Да, Сен бір өзің яшайсың. әйе. Мгм. Өзім. 35 ме? Мгм. Тағы нәрсеге біз тратим. Білмеймін енді нәрсеге сақтар. Ну, Свидание. Ну, енді свиданиялар енді. Шулай енді, это очень редкий случай. Мен уақыт жоқ қазір. Свиданияларға кереге. Иә. Студияға жүруге, вот да. Вот анда көбірек ақша кетті. Ну, жырларға ижадқа кетейін де ақша. Мгм. Аны енді санағанымда. Янсын сонап тұрмай ғой, біз мұнда қатыге сенің Теге обычный повседневный да, күн көріш тұрмышың. Повседневный. Әйді қатты міне мен предлагаю бұл 100 000 ақшаны шылай қолдырға костюмна. Ол бетін бар, Мгм. ижадқа кіре. Да, ол тоже. Әйді қазір Ну, құшағыз. әйде, давай міне шылай. Әйде қарайбыз қазір міне. Пофиг. Картадан ма? Пофиг енді, давай. Сен қазір жеңіл айтам. 172 000 шықты. 172 000 бұл костюмсыз. 100 000-лік костюмнан тыш. Давай міне қарайбыз. Да, бит. Міне қара, давай міне. Әйді. Так. Рестораны и кафе. Давай міне, Әйде. вот қара. Бұл август. Ерунда вообще, честно айткенде. Но это только Сбербанктан гана айт эле. Это Тинькофф бар. Это Тинькофф бар. Так, рестораны и кафе 33 000 76 сум. Ярында бұл. Да. Транспорт 32 954. Ага. Здоровье и красота 19 000. О, міне бітелі ансон ұлтқын біз. Да. Путешествие 15 200. Ой, қоя барып келіп мендерінде вообще даже. Путешествие 15 000. Супермаркет 14 000. Да. Сен ошарға заказы бұдыр. Шылай енді самокаттар енді осы. Супермаркет. Автомобиль деген 9 000. Бұл ненде автомобильдер енді. Даже не знаю. 9 000. Налоги, штрафы, взыскание 4 000. Все для дома 1500. Подписки 199, развлечения и хобби 119. Короче. Бұл приложение қорап бола, сенің тұрмышың менде. Да. Развлечениялар сені мен бұлмадым да, 100 сум ба? Да, развлечениялар жоқ. Вот, міне майда, вот, рестораны и кафеға 91 000 кеткен. Неше қалай тоже. Мен аңлап жетем. Даже не могу сказать. 91 000 ресторан. Бұл лидер ошибка. Әлімнен мен сұрамасам, әлі сонамас едің. Офигеть. Ну, честно айтканда, мен в шоке немножко қазір. Қоям, ты чё, Марат? Вообще, что ли? Офигел. Так, менде шықты 127 500. Ну, бар мене шулай шықты. Енді біз плюс-минус енді. шулай шыққан еді. Бұлда біз выяснили. Ну, аның бітәлдері бүтәнелері бар, расходларың бар анда. 150 000 деп бар бит, это же просто әлі бит бар, например, да, там. тұрмыш. Да, тұрмыш қынай. Мгм. Это же много, анда, командаң, онысы, мұнысы, тігісі там вообще там. Ижадты За это санап- платить, за то платить. Анда, бар бүтәнлері енді, ну да. Ну, это, наверное, самый минимум, который керек. Демек сен минимум ойына 127 500 сум ақша. Должен болырға менде, это самый минимум, который. Әйе. Самый минимум. Һәм миңа қызық, сен ойына неше сум ақша ашисың бекен? Айта Бұл алмаймын. хәтле ақша. Айта Қыздарға алмаймын. шойын. Айта алмаймын. Не знаю, санағаным білмеймін.
Қазір примерно. санаймыз емеш. Қазір саныйбыз. Ярабысын санап тұрмыр енді Мен- алса мені хабарлайды ашуланырлар қора кісесіне бүтін кісесіне кіріп бүтін ақшасын санап шықты дейбі. Маратны. Білмеймін, айта алмаймын енді көпмедір. Қазір болашымды сұрау. Мен фильм қарадым сенің турында. Менің турында фильм. Әйе. 2017 жылда сенің Мәскеуде болашақ концерттің алдынан. Аңладым. түсірілген Әйе, фильм. ол шол енді кешірек кейін. Әйе. Анда сен қонаққа келесің. Өзіңнің Қайда? бірінші вокал бойынша оқытушың Нина Нина Вячеславовна Вячеславовна, янында. әйе, да. Һәм ул шунда шундай жүмле әйтә. Нәрсе айтады? Марат Татарстанның һәм Россияның халық артисты булырга лайык. Блин. Сен өзіңді бұл Истәде исемгә тегелән. лайык дип саныйсың ба? Хәзерме? Ну, хәзер булсын әйе. Халық пока әлі ерте. Менің ойлауымша, халық артисті болырға. Халық артисті болыр үшін керек көп ішлерге. Нинди награда өчен вакыт җитте. Қой, Нинди награда өчен вакыт җитте. Айтады алмаймын енді нинди екенін. Менің бір премиям жоқ, айтик. Мен, наверное, единственный артист. Шундай қайсысында жоқтыр премия. В общем, телевидение премиясы, көп бит енді телевидениялар. Әйе, теге Булгар радиолары, TMTV-ларда бар битендә. Да, такие. Нишләп сиңа бирмиләр премия? Нишләп бирмиләр? Ну, недостоин, значит, мен бирмиләр. Белмим инде даже. Сүзләренә сорап карарга кирәк, ник бирмиләр. Мин әйтә, ну ничек мин әйтим? Мин каян белим, ник миңа бирмиләр премия? Ник миңа премия бирмисез? Шулай сорар. Премия Маратка. Теге кем сакта тегел бер туйда теге шигырь жасадым, Илмир Ямалов инде минем дустым инде алып баручы кызык айтты инде. Марат Ярулин единственный артист имеш, кайсы имеш, у которого нет ни одной премии, который собирает полные залы имеш. Юк, ну бит уйласаң чынында, бер яктан карасаң чынында бит шулай. Мәсәлән, анда ниндидер зур концертларда, татар җырларында дип әйтте инде. Анда теге бит билгеле булмаган. Бу елны, по-моему, татар җырына да чакырдылар, если мен не ошибаюсь. Син бармадыңмы үзең? Татар җырында катнашамын бу елны. Быел барасың. Әйе, да, чакырдылар. Сон димәк быел була бит инде премия. Әйе, да. Бәлки бирерләр. Алла бирсә. Бәлки миңа да бирерләр диделәр статуэтка. Әйдә менә җитди карасак менә аларның синең өчен бармы кыйммәте? Менә сиңа ниндидер премия бирүнең. Синең өчен мөһимме ул менә? Синдә ниндидер премия булу. Менә җитди сөйләшсәк. Ну, ничек әйтергә? Ну, приятно инде, әйтик да, бит. Ничектер. Статусы булай. Әйе инде, бәлки инде да шулайдыр. Ну, миңа ул премияны бирмәселәр, минем тормышым үзгәрмәс минем тормышта. Ну, в том плане, что, ну, бар ул премия, ну, юк ул премия. Ну, имею в виду, минем өчен самый главный бул бүтән. Нәрсә? Тамашачы минем өчен главный. Чтобы алар килде концертларыма, чтобы иҗатымны яраттылар, кабул иттеләр. Минем өчен шул важно. Иҗат юлын алсак. Премиялар ничек әйтергә? Булса яхшы, булмаса, әйе, дөрес әйтәсең, булса яхшы, булса зур рәхмәт, булмаса, ну. Марат Ярулинга премия бирик, пожалуйста. Мин сорамадым, кстати. Мин сорамадым. Да, мин сорамадым. А то аннары ничек булса монтировать әйтерләр, пожалуйста, бирегез дип. Нары сүз чыгарды, ерләр бу сорап биреп премия. Хайп буласың. Менә Марат Ярулинга премия кирәк икән дип язып чыгаралар. Однозначно. Һәрбер интервьюда бирелә торган сорау. Постоянно. Кайчан өйләнәсең? Бүгенге көнне әйтеп булмый, чөнки йөрәк буш. Прям буш. Ну, буш, әй. Беркем юк. Юк. На примете, күз уңында да беркем дә юк. Юктыр, юк. Булса әйтермен. Белерсез. Әйтәсеңме? Әйтәмен дә, ничек әйтмим. Әйтәмен дә, конечно. Әйтәмен. Аннан менә син бер интервьюда әйткәнсең, башка милләт кызларына вакыт әйләнмим дигәнсең. Юк, юк, онсы шулай инде. Ну, әйтә алмыйм, менә ничектер да там.
Ну, бүгінгі күні реально ушулай ул. Мен бүтән милләт әйтегәндә кызлар белән танышмыймын да, да. Танышмыйсың да. Ну, практически, да, йөрмыймын да, әйтик да, бит, күрешмыймин да. Но әйтә алмыймын, минем тормышымда андый кеше булмас, ну, Булмас дип. вообще булмас дип, кем белә? Теге беләсең бит. Сердцу не прикажешь. Шуңа күрә әйтеп булмый. Не өчен менә каян килде сиңа менә шундый фикер? Менә Инде. катнаш никах минем өчен түгел, минем хатыным син инде мин интервьюдан чыгып әйтәм димме, бер интервьюда син әйтәсең. Ул татар булырга тиеш, балалар татарча сөйләшергә тиеш дигән син. Ничек әйтергә? Ул бит хотелось бы шулай, әйтик. Мен менә тагы бер тапкыр әйтәм. Это было бы, наверное, идеально, как бы, да, там үз милләт кешең, ну, татар кешесе, все равно ну, үз кешең ул үз кешең инде. Сине аңлый да. Вот, то, что балаларың синең, да, там татарча сөйли, там татар җырлары тыңлый, это же вообще, ну, әйбәт. Ничек килеп чыгар ул, мин белмим. Кем беләсең, бәлки бүтән милләт кешесе белән булырмын. Ходай гына белә. Вот, но это ансы булыр иде идеально, как бы, да, шулай булса. Вот. Менә син инде интервьюларыңда әйтәсең, мине һәр вакыт сорыйлар, синең йөргән кызың нинди булырга тиеш дип әйме. Һәм син әйтәсең, син мин белмим дисең. Әйтә алмыйм. Дисеңме? Мен дә мин сиңа башка сорау әзерләдем. Әйдә, әйт башта. Менә әйтә башлаган әйберен. Ул кеше. Шул син шул бер әйберне әйтерсең инде. Шул, ну, инде ничек әйтергә, әйтә алмыйм теге ул анда акыллы, ну, нормальный кеше, во-первых, булырга тиеш иде берседән. Да, там, мине аңлый торган, мине хөрмәт итә торган, в том плане, мин бит үземдә җиңел кеше түгел, иҗат кешесе ул вообще җиңел була алмый. Аның үзенең моментлары була, там ярты шар өйдә булмый ул кеше. Андый көннәрдә булырга может. Гастрольләргә киткәч, шуңа күрә иң беренчедән ул кеше аңларга тиеш, кем белән ул үзенең юлын ничек инде бәйли. Шуңа күрә, да. Икенчедән ул кеше янына ничек инде шундый ощущение булырга тиеш, чтобы ул кеше янына һаман да кайтасы килде. Чтобы ул ощущениеларны һаман да ничек инде һаман да яңадан испытывать. Вот, шулайрак. Әйтә алмыйм, нинди ул булырга тиеш дип. Ну, аңлашыла да инде чыннан да ул сорау теге нинди булырга тиеш. Ничек әйтергә, ул машина түгел бит, ул автомобиль түгел. Шуңа күрә мин сиңа башка сорау әзерләдем. Ну-ка. Син гаиләдә нинди ир булачаксың? Яхшы. Әйбәт. Нормальный. Менә син әйттең, мин үземдә авыр кеше дидең мин. Юк, авыр түгел инде, просто, ну, һәр кешенең бит үз характеры, творческий кешеләрдә инде ул вообще, мне кажется. Вот. Ну, мин берне генә әйтәм, менә булачак хатыныма, мин гафу ит, мин өйдә тора алмыймын. Миңа һаман да кирәк движение, миңа кирәк концертлар, миңа кирәк гастрольләр, әйтик да бит. Өйдә утырып, теге иртән эшкә китеп, кичен кайта торган егет түгел мин, это 100%. Ну, бүгенге көнне шулай ул. Шуңа күрә мине югалтсаң, берәр көнгә или же берәр атнага, или берәр айга, но это эш, хезмәт берничә булмаган. Шуңа күрә шулай. Иң беренчедән, ну, аңлый белгән хатын должен булырга. Минем уйлавымча, белмим инде, надеюсь, Алла берсә, әйбәт ир булырмын, әйбәт әти булырмын, балаларны яратам. Кайчан еламыйлар. Еламыйлар кайчан. Шуңа күрә, ну, шулай инде. Тагын нинди нәрсәгә әзер булырга тиеш синең тормыш иптәшең? Тагын син нинди? Өйдә хәрәкәт яратасың, өйдә утырмыйсың. Ну, дагысын инде. Без башыннырак мин бер. Вот, шундыйрак, там, дураграк инде. Иногда. Юмор хисе булырга тиеш. Юмор, да, инде, шул инде. Вот, иң беренчедән, минем юморны аңларга тиеш ул кеше. Аңламаса, все,
до свидания сразу. Ну, Аха. менің кішім болмайынды ол юморны. Подколларын біздің, например, менің әти білән әни, алар бүгінгі күні әти просто міне тыңлап тұрсаң, нешек әни білән міне сөйләшулерін, это просто, ну, алар подкол үстіне подкол, просто подкол үстіне подкол. И вот шулайрақ, как бы, да, бірсі де бір-бірсін обижает, күлішәсін гена енді. Вот. Шуңа көрә шулай. Біріншіден, юмор, важная часть. Сенің бітінде артиста болғаш, сені ұшатушылар, яратушылар, мәхәббет Кірләшерге ярамай yok. Вообще ни в коем случае. Име? Көп. Мен әлі башқа сұрау бермекші болам. Сен верный ер болашақсың ма? Верный нешік болды? 100%. 100%. Нешіксің енді верный болмасқа өзіңнің яратқан неңе яраңа. Однозначно. Аңлашылды. Әйде татулар турында. Сенде неше тату бар? 5. 5 тату бар сенде. Сен неге ясатқанын айттың енді? Сен еткенің нәрсе деп айтты міне сен тату ясатқаш. Ол бит ярамый татарларға, мұсылмандарға тату ясатырға. Ярамайдыр енді. Вообще көп әйбір ярамай мұсылман кішілерін. Көбісі, Нишләргә соң инде шулай. Мен теге күліп кенә әйтәм, син уйлый күрмәдең. Юк инде. Я вообще целый. Юк инде, мин ничек әйтергә? Ну, шулай инде ярамый. Син әйтмәделәр инде, тиен янда туганнар. Мен белмәдем. Аннары оказалось ярамый икән. Юк инде. Әти беренче татуировканы эшләткәч, белмим, әти күлепме әйткәндер инде, юкмы, өйгә кайтма диде. Шындакмы? Да, ауылға келмеді. Yok dedim, наверное, күліп әйткәндер деп ойлаймын. Вот, аннары нәрсе әти инде, нитмәде улай берне ничегинде. Яратмады, аннары да беренчене, аннан икенчене, өченчене эшләткән. Инде ул смирился инде, наверное, нәрсәсен эшли инде эшләсен. Аның тормышы. Әни минем улым, типа прикольно, современно, алай-былай, ну, үзең беләсеңдер инде, да, там син бит типа иҗат кешесе инде кирәк һаман стильный булырга. Нәрсәләр алар аңлата? Бармы аларның мәгънәләре? Мин әйтә алмыйм инде прям мәгънәләре бар дип аларныкы. Ну, бу сава, ну, аңладыңдыр инде сава икән. Чөнки син үзең? Чөнки мин үзем сава. Сава ул төнге кош, шуңа күрә бәлки шуңа буладыр инде ясатып мына. Монысы лак дигән бу переводы удача һәр кешедә. Удача минем уйламыйча тормышта булырга тиеш. Монысы роза романтичный. Мен бит романтик инде. Син романтикме? Мин романтиканы юг-югта яратам. Шуңа күрә белмәйм инде, ну ничектер вот күрдем дә шундый кимдәдер күрдем анда артистлардамдыр, теге зарубеж бер мәгънәсе. Бер инде может быть теге холостяцкий розамы. Может быть өйләнмәгән шуңа күрә инде дә. Бәлки бу розаның теге нәрсәләр шын бер розасы. Синең язмышыңа. Бәлки. Юк инде мин алам да берәм шулай. Тартып алып. Ни белән тиресе белән. Монысы минем тыңлаучыларыма. Бу соңгысы ма или? Бу соңгысы. Әле менә бар. Менә монысы. Ну, уйлап карабак, нәрсә язылган икән анда. Мин аңламыйм. Ну, Мума бу? Му да. Ну, почти да, му. Дальше. Ла диптеме? Yok, bunысы S, короче, музыка дип. Музыка дип язган. Шунда. Анысы аңлашыла инде музыка дигәне. Йөрәк синең тамашачыларыңа. Минем тыңлаучыларыма. Дөресен әйткәндә мин уйлаган бәлки бу белән шул романтик белән бәйле синең берәр половинкаңа. Юк инде, дөресен әйткәндә, нем. Просто никтер йөрәк менә теге. Белмим, никтер шулай күз алдыма килде дә, мен әйтәм, йөрәк нитсәң, әйтик да, бит ясап җибәрсәң ничек булыр икән. Аны эзләп карадым. Интернетта кичкенә генә шундый йөрәк никтер ясаткым киләде. Вот, аннары уйладым да, мен әйтәм, бик матур әйбәт булыр минем тыңлаучыларыма. Тагын ясатачаксыңмы?
Болашақ тағам Болашақ. татулар. Болашақ деп ойлаймын енді. Ол міне башланғанға жылай кетейін деп. Тоқтап Бір болмай. башласаң, сен тоқтай алмайсың. Тоқтап болмай. Хаман арсын бір 10 жылдан Марат Еролин. Yok енді, yok, яс тігі нешек енді ясаткам келеміне неде, бұйында, ну, пока ойлаймын ясатырған әлі. Оңашылды. 5 жылдан өзіңі неше етіп көресің? Мен башта 10 жыл демек шеймін. Мен айтамын 10 жыл енді ол көп. Айда 5 жыл болсын. Сен нендей мақсатларың бар? Һәм 5 жылдан сенің үшін идеальный Марат Еролин ол нендей? Оу, өзім де білмеймін. Идеальный Марат Еролин нендей екен. Сенің идеаль тұрмышың? Ну, 34-те енді менің ойлауымша Еш боласың әлі? әлі нормально әлі. 5 жыл ғана айтайын олар. 5 жыл қар өте де кете ол. Ну, 34-те енді, ну, наверное, енді үйленерге керек, ну, наверное, үйленген должен болырға енді мен, ну, наверное, желательно енді, конечно, чтобы үйленген болдым. Вот. Йұртым болсын. Балаларны білмеймін, бәлки балалар да болырға тиіштір, не знаю. Вот. Бір эт обязательно. Вот. Бір эт? Эт, да. А, сен эт хочешь? Да, эт хочу, да. Вот. Вот. Ну, можно пока эт, а нар балалар. Пока этні қарарға можно, там, справишься, не справишься. Нәрсесің әлі? Карьера енді обязательно. Успешный карьера. Ол вақытқа енді бір-екі стадион жерге керек болыр. Чтобы арқада болған. Тәтнен сәлені ма енді бұл? Шылай енді. Шындай қиялар бар. 5 жылдан Марат Еролин Тәтнен сәлені тұтырып концерт ұздыра? 5 жылдан түгіл енді керек ертерек. Ертерек. Обязательно. Ол вақытқа енді, имею в виду, чтобы стадионлар болды енді арқада. Стадионлар жиылды. Да, ол вақытта енді, чтобы жиылды. Үй? Йұрт, Қозан янында. Ғайле. Қатын? Да. Балалар? Балалар, ну, білмеймін, пока балаларым да. Хәм эт. Балалар, яра сұрау под вопросом балалар. Аны білмеймін, аны нешек пойдет енді, да. Қатын хәм эт. Эт хәм қатын. Қатын болмаса, ну, эт енді. Қатын болмаса, ну, хотя бы эт енді, білейін. Да. Тағысың нәрсе. Ну, енді ол, шылай енді, нешек енді. Тағы нәрсесің енді. Ең мұхимнері енді? Ну да, енді ең мұхим енді, да, чтобы тұрға орның болды, как бы, да. И путешествие, вот путешествие болса еді, ешірақ шығып, вақыт табырға путешествие, вот олай бәт болды еді, вообще. Қоя барасың келе? Менің қиялым Япония. Япония? Япония көйім келе. Шынки ол, шынды шул қадар масштабный, ну, бүтән вообще шәхәр. Өзіншәліклі Шанхайға болар еді. Аннары Индия. Индияның культурасы меңа интересен. Но Нью-Йорк енді понятно, ол барысының да менің ойлауымша қиялы. Америка, Нью-Йорк. Но если более реалистичен, то Стамбулға барып келем. Сен болғаның yok әлі Стамбул? Болғаным yok әлі. Только недегіне. Қайда екен? Белек ме енді? Енді море қиындар шо. Әбілай, чтобы Стамбулна етелер бек мотор деп. Шында болар едім. Шулай. Соңғы сұрау Марат сеңа. 20 яшілік Маратқа ненде кеңеш берер едің? Шәйке бүйіріме ішлі көбірек деп. İşte küp işle vaktini әрәм етмей ұққа деп шылай етір едім 20 яшілік Маратқа. Біздің бар конкурс. Так. Конкурс нендей бола? Бұл енді біздің қорықшылар үшін. Біз енді сөйлештік сенің татулар турында. Һәм сізге сұрау. Маратның шираттағы татуы нендей болырға тиеш? Һәм нәқ міне шушы татуны сайлайбыз. Сіз бұл турда комментарияларға язасыз.
һәм инде Марат үзенә иң ошаган вариантны сайлап ала да, шул комментарий хуҗасына бүләк итә үзенең футболкасын, Мерчнең футболкасы. футболкасын. Миңа үземә дә кызык, бәлки сез нидер идеялар бирерсез яңа татуировкаларга. Һәм тиздән Маратның Әйе, инде. кулындамы, башка җирендәме, Башка җирендән. Башка җирендәме? Бәлки. Нәкъ менә сез уйлап тапкан тату булыр. Бәлки. Марат, рәхмәт сиңа. Не за что. Шуның белән Рәхмәт сезгә. тәмам. Сау булыгыз. Ура. Пока-пока.